Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Har kimga Alloh taala bu dunyoda boyliqni da sinov bo'larak berar. Shunga ko'ra buni durust anglov kerak. Har kim buni durust qabul etirga tiyish. Chunki Rabbimiz Allohning Qur'oni Karimda bizga aytilgan murojaati bor. Wa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Agarda siz bo'lgan rizqlaringizga, bo'lgan shushu ne'matlaringizga, ularni ko'ra bilib, ularni taniy bilib, ularni anglay bilib shukr etasiz ekan, Alloh taala sizga orttirib berashak inshaalloh. Agarda siz shushandan zorlanasiz ekan, shushu bo'lgan ne'matlarni ko'ra bilmaysiz ekan, inna azabi la shadid, mening g'azabim sizga qarata bek kuchli bo'lashaqdi. Shunga ko'ra Rabbimiz Alloh taala kimgadir rizqni bera az ko'lamda, lekin uning shukri shul qadar ko'p. Ул шушы ризыкка шөкер итә, ул шушы булганына шөкер итә, ул аңа бик риза һәм ул иң бәхетле һәм иң бай кеше сыман бу дөньяда яши. Ләкин Аллаһ Таала кемгәдер өйеп бирә, өстенә бирә, ләкин ул кеше зарланудан туймый. Һәм карыйсың, ул бәхетсез, хәтта аның берничә йорты, берничә аты һәм киемнәре, ризыклары мул булса да, ул кеше бәхетсез. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Таала бу дөньяда безне төрле итеп яралты. Bir-birimizga qarab g'ibrat alу өчен, bir-birimizga qarab sabaq, dars alу өчен, шушыннан үзебезгә үрнәк алу өчен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламга Аллаһ Субханаһу ва Таала хәтта шундый тәкъдим ясады. Бер вакыт Җабраил алейхиссалам Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам янына килеп, "Эй Аллаһның илчесе, телисеңме? Аллаһ Субханаһу ва Таала шушы Мәккә, Мәдинә үзәннәрен алтын белән тутырырмын дип сиңа вәгъдәсен бирә. Телисеңме? Алтын белән тутырыр." Әлбәттә безгә әлеге сорауны бирсәләр, без бераз уйланыр идек. Чөнки алтын, шушындый зур байлык сиңа Аллаһ Таала тарафыннан шушындый зур тәкъдим. Без әлбәттә әлеге байлыкка кызыгабыз. Без әлбәттә әлеге дөньяга кызыгабыз. Безгә үрнәк буларак килгән пәйгамбәр буларак, әйдәгез аның җавабын карыйк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тааладан булай дип сорады: "Мин бер көнне фәкыйрь булыйм. Ягъни бер көнне минем ризыгым булмасын. Шушы көнне мин синнән сорармын, шушы көнне мин сиңа ялварырмын. Я Раббым, мине ризыкландыр, миңа шушы дөньяның ризыгын бир" дип Аллаһка ялварырмын диде. Икенче көнне: "Я Раббым, син мине тук кыл, мин шушы булган нигъмәтләргә сиңа шөкер итәчәкмен" дип Аллаһ Таалага мөрәҗәгать итте. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дөнья байлыгын сайламады. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу дөньяны сайламады, чөнки бу дөнья ул фани, ул вакытлыча, ул безгә Аллаһ Таала тарафыннан сынау мәйданы буларак бирелгән. Шуңа күрә без һәрберебез бу дөньядан китәчәкбез. Ләкин җәмәгать бар иде әлбәттә, бай кешеләр, әлбәттә бай булып яшәргә кирәк. Абдурахман бин Ауфны искә алыйк. Абдурахман бин Ауф Аллаһ Тааланың илчесе, әлеге сахабасы өчен дуа кылды һәм әйтелә, Абдурахман бин Ауф ташны күтәрсә, аның астыннан алтын табар шикеллек иде. Ягъни Абдурахман бин Ауф бик бай яшәде. Карван дияләр белән сәүдә итте. Шуңа күрә андый бай сахабалар да бар иде, фәкыйрь сахабалар да бар иде арада. Һәм пәйгамбәрләр арасында да беләбез, Сөләйман галейһиссалам аның байлыгы кадәр байлык бүтән бер кешедә дә булмаячак. Фәкыйрь пәйгамбәрләрне искә алсак, Гайса галейһиссалам мәсәлән, аның фәкыйрлеге, аның өстендәге күлмәге генә, аның бөтен байлыгы шушы. Шуңа күрә пәйгамбәрләрне дә искә алыйк. Аллаһ Таала аларны да безгә дәрес буларак, безгә сабак буларак төрле итеп яралты.